Qadrli dostlar, biz bugün sizni Tatarның etnik grupalары белән таныштырабыз. Әлбәттә, бу программада безнең бик зур урын алып бара, и бүгенге программада менә бу биюләр белән мин таныштырып китәм. Иң беренче әйтәсем килә, безнең бит үзебезнең илебездә, үзебезнең зур төбәктә бик күп этник группалар. Әлбәттә, Сибир татарлары, Кырым татарлары, Нагайбак татарлары, алар бик күп. Шулай ук без программада аларны барсын чыгарырга тырышабыз. Әлбәттә, менә безнең хәзерге күптән түгел генә төзелгән биюне, җыр һәм бию композициясендә менә бу этник татарлары тора. Әлбәттә, менә бүген мин сезне таныштырып килә Урмай татарлары белән. Ничек алай атала? Урмай татарлары ул бер айрым Чуваш илендә бер матур авыл бар, Урмай авылы. Менә шул Урмай авылыннан алынган фольклор белән biz аның авторын чакырып, шул биюне төздек. Әлбәттә, ул безнең программага керде. Без әлбәттә аның кичкенә генә эпизодын күрсәтәбез биюнең. Ә инде аларның аермаларын сез үзегез күрергә тиеш. Без алар бик айырып торабыз һәм ул биюләргә бик зур әһәмият бирәбез. Менә бу Урмай бию, Урмай татарлары. Әлбәттә, аларның без әйтәбез ничек бит инде, крәшенләр татарлар, мишәрләр, менә бу мишәрләр категориясыннан. Менә шундый ласкутлы костюмнар әзрәк тегелгән, бар да бер бик матур бит. Бу костюмнарны безгә этнографлар тизеп бирделәр. Бу костюмнар белән без зур академиядан этнографлар белән катнашып, шулай костюмнарны эшләдек. Кадерле дуслар, менә бу безнең Урмай татарлары биюе. Әлбәттә, мин аның каян чыкканын сезгә әйттем. Хәзер безнең биючеләр аны әзрәк хәрәкәтләрен чыгарып күрсәтәләр. Анда инде кайбер элементларны мин сезгә әйтермен. Дуслар, бу бию Чуваш өлкәсеннән Урмай татарлары биюе. Бу биюдә аерылып тора. Кызлар матур гына үзләренең битләрен яулык белән каплыйлар. Ә инде җегетләр, аларга кызлар бүләк иткән яулык белән матур гына биеләр. Әлбәттә, бу бию бик аерылып тора икенче татар этник группларыннан. Тезмәләр, аякларда нинди җиреш караганың бак алта мишләре. Fikri büyücülüklerde Bukçebaş bu bütün Tatar büyüğünde hareketleyber. Rahmet bağlar.